لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين انصرنا على القوم الكافرين يا رب biz Allah özünün rizalığın için uqanish bu Qur'an ayetlerini Neşidi İmam Hatibi, şair, cemaat işliklisi, milli hareket veteranı İldar Mahmudoğlu Yahir. Lakin şolay da anam ildarından mena şoşu edebiyatta tortılışı көрүнүп турайды. Ул сочиненияларны, изложенияларны башкаларга караганда күпкә матуррак итеп, устарак итеп яза иде. Һәм инде ул мәктәпне тәмамлаганда язган сочинениесе да татарча ничек була ул? Иншасы да бүтән Саба мәктәбе укучыларын шаккатырган, уларны бер 4-5 сәгать язган, ахыры бер повестька ошаган бер әйбер булып чыккан. Миннигә эшми беркем аертыла кылаша, әмма һәркем күңелләшә, шарлый булган кумаша. Күңелгә якын хәтта салкын җилләре, күз карагандай саклыйм сине туган ил, шик уенда, гөл уенда тур. Yollarında kuşlar haydi sağırdır aşımları, yollarında kuşlar haydi sağırdır aşımları. Kişi. O bütün sısızlıkta bulunan illerinin bütün üstünün doğasını bile duran kişi. Ona göre onu özünün şırlarında her bir respublikalarda degende milletke kiler yazıp onlarga yazılgan Rusça türlü milletteki şırlarını tercüme edip totarşa çıkarıp İldar abiga jetmiş. İldar abi dünya kilgen mayının 15'lerinde Matur Sabayağında İldar deyip isim kuşkan onun enisi İldar deyip яңа туган Сабыйга. İldar abini min bilen indi üz bilgen vakit. Onun yaş ismi. Din yoluna kirip gittiğimden sebebi en başa İldar abida. O bizne ilk ügütler, dinin kirekliğin, İslam dininin olga barışına terbiş bulup bizne ügütli Kur'an surelerini yoklarına, meşitlerge yürürge, teravih namazlarına yürürge ügütledi. İldar abi bunlar için zihadi zor rahmet. Kalemdeş, selamet bul. Hemine yola iyigizde motor itip, kiyip, işip otururlar. Ben sizge bir motor bir tübete güle gittim. Bizne şolay yaratıp, uz itip, kitapxonaga kiruvgiz için. Rahmet, endi u davomli bo'lsin. Alloh taolo sizga xayrli, bereketli umr nasib etsin. Allah Teala'nın rahmetine erişip, mağdur ettiler şu koygan hizmetlerinizin iyiliğini görüp, mağdur ettiler. Hürmet bilen sizge şu Allah Teala'nın sözleri bilen teslim kile. Hay vakıtta dağımla istinaha
шушында караган вакытта моннан да олы бүләк юк. Мине искә алырсыз. Bilen Hazret, yine sizge uzun ömür yurtlarını sanılan kuanışın kırıp, şahlanıp siyinip, anıklarının siyinişini kırıp yaşarken nasıl bilsin? Әйтәләр бит кешенең иң зур хыялы хаҗга барып утырган кешеләрне, мөселман кешесенең диләрдә. Син бу инде хаҗны күптән үтәдең. Синең бер хыялың чынлашты дигән сүз. Һәм синең икенче хыялың ул бәләкәй генә 50 квадрат метр гына булса да үй салу иде. Ә син бүген 50 квадрат метр урынына шундый зур хан сарае салып куйдың. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә ярдәме белән, дусларыңның ярдәме белән. Һәм синең тагын бер хыялың бар. Менә залда бит якын дуслары бар иде. Сорап карыйм әле, Илдар абыйның 3нче хыялын белүче бар микән? Илдар абыйның хыялы китап чыгару. Менә Гөлсем апа әйтеп китте бит. Китапта синең сүзләрең калырга тиеш. Һәм син агач үстерергә тиеш дип. Һәм менә синең агачың булды. Менә бүгеннән синең үзеңнең шигырьләрең белән китабың. Илдар абый беренче тапкыр кулына алды китапны. Илдар абый белмәде, аңа инде сюрприз итеп эшләргә тырыштык. Бу китап 65 яшендә чыгарга тиеш иде, без чыгармадык. Эшмәкәрләр ярдәме белән әлбәттә мөхтәсибәт һәм эшмәкәрләр ярдәме белән эшләдек китапны. Монда 60-ка якын шигырь кертте Илдар абый. Bizimce bir bırakayım Milal Tugay'ın delik Sovet vaktinde var idi. Mümkün. O Rahmat Fatma'ndan sonra o Milal Tugay'ları. Yalnız uzak ömürlerim, yalnız uzak ömürlerim, yanar diye dağırlarım. Илдар абый белгәнебезчә җыр күңелле кеше, мәдәниятне гашыйк һәм гомумән алган вакытта ул табигать белән аралашкан вакытта да ничектер аның белән җиңел. Менә без гел эштә генә түгел бит инде, ял итәргә дә туры килә ди, редакция коллективы белән китәр идек табигатькә чыгып, ул инде 19 май, Пишәт майы дип әйтә торган идәнебезне уйлап үзләрендә. Шул Пишәт майы бәйрәмнәренә чыккан вакытта бергәләшеп, бер вакыт шулай Юлбат белән икарадагы елгада үзәнлектә учак янып без ризык әзерләй башладык. Илдар абый әкрен генә үзенчә көйләп бирде дә юкка чыкты. Излибез, Илдар абый син кайда? Яшәп тә гарибез юк. Бер заман үзенең алдында көйләнеп, моңланып, су буеннан кайтып килә. Нигә? Тау чыбыгына берничә балыкны тезгән, ул шул арада барып, балык тотып алып кайтты. Менә ничек дип әйтим, табигатькә чыкканнан соң да шулай дип үзенең теге чын мәгънәсендә үзенең чын барлыгын югалтмый дип әйтәм инде. Şahsen de okumuş değil, ama 80'ler tövbelerler. Sana Musa Peygamber yüzügelmiyor, yaşayan sana Musa Peygamber'le mürettebiyim. Rahmet. Rahmat olsun. Шалтырата Илдар абый. Минем клубка килерсең әле сәгать 10-нан айлады. Чемоданымны да җырлармын ди. Ярар, чемоданымны җырласаң килермен дидем. Илдар абый, юбилеең белән озак еллар бергә эшләдек. Саулыкта, муллыкта һәм дә инде син минем өчен һәр вакыт палочка-выручалочка булдың. Безнең бүлмәгә бит инде еш кына объявление реклама дип керәләр иде. Биреп буламы объявление реклама дип? Илдар абый юк дип әйтәдер. Игълан белән белдерүне биреп була, объявление белән рекламаны биреп булмый дип. Менә бу инданың нинди милләтпәрвәр икәнлеген, татар теле сакчысы икәнлеген күрсәтәдер. Шуңа күрә Илдар абый, мин сиңа дуслыкландым. Минем сиңа хөрмәтем бик зур. Безнең Аллаһка шөкер, дуслыгыбыз, иҗади дуслыгыбыз бүгендә дәвам итә. Менә шулай дәвамлы булсын. Аллаһ Тәгалә синең калган гомерләрне дә шушы иман байлыгы һәм сәламәтлек белән бүләкләсен. Менә шушы иң изге теләкләр сиңа. Шунда бер фотография юк инде. Һаман фотография көтәбез, газетны да җибәрә алмыйбыз. Как мин Илдар абыйга керәм дә сорыйм, фотография кашан була? Хәзер була дип. Обед вакыты җитә, обедтан соң килдек, юк фотография. Мен әйтәм, буламы, юкмы фотография инде. Ул үзе кулдан ясап бирде. Бер хатын-кыз, матур хатын-кыз рәсемен ясап бирде дә, шулай миңа яңа макет кертте. Мин озак уйламадым, кисеп алдым шул рәсемне. Газета ясаганда, макет ясаганда, шуны ябыштырдым. Редакторга кеттем, ул вакытта Тангасы Маточка. Ул карады да, бу нинди фото дип әйтәм, Илдар абый биргән фото. Ул да
бер сүз әйтмәде, нитмәде, нидән шулай чыгарабыздыр. Хәзер сөйләшәм дип, шулай итеп фотографиясы да килеп җитте. Ну, мин кызык. Сез 90 елдан артык тарихы булган Сабат аңнары газетасы эшчәнлегенә киткән хезмәтегез, газета укучылар белән тыгыз элемтәдә була алуыгыз, көн кадагында булган мәсьәләләрне вакытында һәм дөрес итеп яктырта алуыгыз белән гаилә тордыгыз. Бүгенге көндә дә сез безнең белән тыгыз элемтәдә яшисез. Үзегезгә һәм якыннарыгызга нык сәламәтлек, хәерле озын гомер, имин матур тормыш теләп калабыз. Сабат аңнары редакциясе коллективы. Халыклар дуслыгы, республика дуслыгы дип Яңавылга алып киттеләр. Без 1000 километр араны бик күп үзешчәннәр узып Яңавылга бардык. Йөрибез. Саба, Яңавыл, Яңавыл Саба турында шигырь. Без рәхәтләнеп, тизрәк йоклап яткан вакытта Илдар абый куш каен төбенә утырып шигырь язган. Аларның хуҗасы Зиязов, безнең башлыгыбыз Гыйльмиевларның күңеленә керерлек. Ике республиканы данлы итә торган, халыкларның дуслыгын биеккә күтәрә торган җыр туды. Без Яңавылда матур гына шигырь ясап кайттык та, 1-2 көннән исполком ишек төбендә Нәҗип Мәдетдинов һәм Илдар Яхинны күрәм. Нәҗип абый сызып гармунда баянда уйный, ә Илдар абый Яңавыл Саба турында җырны суза. Кая барасыз ди? Гыйльмиевка керәбез, җыр туды. Biz бит Яңавылларны каршы алырга шушы җыр белән каршы чыгачакбыз диләр булар. Мин дә буларга иярдем. Я кайсы милләтпәрвәр кеше үзенең язган шигырен һәм җырын район башлыгына кереп җырлап күрсәткән әле. Булар чын милләтпәрвәр кешеләр бит. Рәхмәт сезгә, кадерле дуслар. Өендәге 40 мәшәкать, ни әйтсәң дә сәламәт чагында эшкә барып кайтуы рәхәт. Яшьтәш кызлар пенсиягә китә, тавык чыгыш бала карарга, чын әбилек шуннан башланадыр, имин картлык телим аларга. Яшым җитте 90-га, ышанмыйлар 90-га. Ниһаять җиттем 100-гә, сакалым җитте 100-гә. Яшым җиткәч 101-гә, Кірсен дә була кабергә, тик күңел тартмый бердә. Килә инде 1000-гә яшы, әй кардашлар, ул бит безгә дәшә. Телне бердән булсак кына мәңге яшар, телне сөйсәк кенә мәңге яшар татар китабы, мәңге яшар татар китабы. Ансыман халыкларның кырыс хөкеме, Җәлил исе буйлап килгән шагыйрь. Муабитка узып барышы. Тик нигәдер борылды ул Рейхстагка таба. Әллә белеп, әллә ялгышып. Тукта, мөмкинме соң әллә ялгышырга? Ана күпер эшприе аша салынган. Күпме дуслар анда ятып калды. Берничә көн җиңү алдыннан. Юк, ялгышты солдат, мәңге. Лаек түгел аңа ялгышу. Компас булып алып бара бүген шул елларның авырларына рухландыр. И мәсҗидин Кул Шариф, милләтемне кыямга дәш. И мәсҗидин Кул Шариф, дәүләтемне иманга дәш. И мәсҗидин Кул Шариф. Ташы кайтты шанлы дәүләтемнең Кул Шариф мәчете йөзендә. Алыштырылмас аны алтын ташның бер түгел, hatta yüzü de tuğanlar, күршеләр, бергә укыган сыйныфташлар, классташлар
намаздашлар, umuman meni bilgan har barchamizdan, meni hurmat etib kelgan har barchamiz Allohning ulug' rahmatlari bo'lsin. Игілік көріңіз, oilalarimiz, bog'larimiz, inoqlarimizni uydan ko'ramiz.